Әзірлейбіз патентларны көн сайын куллана торган реабилитация оборудованиеларны. Илнең технологик яктан бәйсезлеген тәэмин итүче җайланмаларның берсе Казан белгечләре уйлап тапкан виртуаль күзлек. Ул баш мие авыруларын дәваларга ярдәм итә. Һәр пациентка аерым бер бирим билгеләнә һәм ул аларны күзлек киеп шиша. Шул вакытта баш мие тернәкләнә башлый. Реанимациядан башлап, әле йөри алмый торган кешеләрнең башындагы махсус центрларны уятырга һәм киләчәктә аякка тизрәк бастырырга эшләргә була. Әлеге проект узган еллардагы конкурста җиңгән була һәм аларның эшләнмәләре МКДЦ, РКБ кебек клиникларда файдаланыла. Бүген күргәзмәдә Рөстәм Миңнехановка шундый 10 проектны күрсәттеләр. Барысы да Татарстанның инвестиция венчур фонды белән берлектә гамәлгә ашырылган. Кунакларны менә бу чәчәк бәйләме җәлеп итте. Эшмәкәрләр шундый сыекча уйлап тапкан. Аны сиптергәч гөлләр еллар дәвамында шиңми. Идея Рөстәм Миңнехановка да кызыклы булып тоелды. Наши цветы в процессе абсолютно безопасной обработки не увядают в течение нескольких лет. Несколько лет? Да. Это уже проверено. Ну, это экономия денег, конечно, цветы подарил. Вот как завянут, я еще подарю. Бу җайланманы нефтьгаз предприятиеләрендәге трубаларны чистартканда кулланалар. Мисал өчен, ул калдыклар белән тулысынча томаланган трубаларны да бәреп чыгып, инде сафтан чыккан җайланмаларын да яңадан эшләтеп җибәрә ала. Ул көненә 700 турбаны чистартуга исәпләнгән. Менә бу җиһаз үлчәүгә кертмичә генә йөк машинасының авырлыгын үлчи ала. Эшләнмәләре Россия төбәкләрендә шулай ук Казакстан белән Әрмәнстанда кулланыла. Куела машинага и шунда ук күрсәтә авырлыгын. Машинаның авырлыгы күбрәк булса, Россиядә бик штрафлар. Бу безнең җайланма штрафларны киметә һәм производительностьны арттыра. Отлично, давай. Хороший проект. Һавадагы бактерияләрне үтерә торган җайланма пилотсыз очу аппараты мәгълүматны саклау буенча проектларында күрергә мөмкин. Һәрберсе республиканың икътисадын ныгыту өчен файдалы диләр. Кайсы бер вакытны була менә комбайнның бункеры тула, йөк ташый торган машина әле килеп җитмәгән. Менә шундый тоткарлыклар булмасын өчен төрле инновацион программалар күрсәтәләр. Бу безнең күргәзмәдә безгә инде тоже бик бу кызык. Авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерүчеләргә таныштырырга менә үзебезгә шундый максат куябыз. Быел бәйгегә 2000-нән артык гариза юлланган. Бүген 125 проект авторына Рөстәм Миңнеханов акчалата премия тапшырды. Гомуми фонд 7 миллион сум. Сегодня конкурс 50 лучших инновационных идей. Это площадка, на которой юный талант находит свое признание и поддержку. Именно вы, смелые и увлеченные молодые люди, определяете успех и будущее науки. Кадерле дуслар, барыгыздан да зур уңышлар, исәнлек, саулык һәм иминлек теләйм. Илнур Гайфуллин быелгы җиңүчеләр сафында. Ул тирес эшкәртүче җайланма уйлап тапкан. Авыл хуҗалыгында иң актуаль проблема ул утилизация органик отходов. Шуңа күрә мин үземнең проектны тәкъдим иттем. Утилизация буенча биогаз установка. Биогаз установка ярдәмендә без алабыз биогаз һәм органик удобрениялар. Татарстан илдә төп фәнни үзәкләрнең берсе булып санала. Бездә бу тармакта 17 мең ярым белгеч эшли. 50 иң яхшы инновацияле идеяләр конкурсы шушы сафны тулыландырырга ярдәм итә. Беренче чиратта без карыйбыз проектларга университетлар белән актив эшли торган. Беренчедән ул программа һәм аппарат технологиялар, аннан соң IT. Һәм өченче чактан ул агротехнологиялар проектлары. 19 ел эчендә конкурста 29 мең кеше катнашкан, 2 мең ярымы җиңүче була. Эшләнмәләре республикада һәм илнең төрле төбәкләрендә кулланылышка кергән. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы.